Парта артынан турмайынса гамәли эшкә Башкорт дәүләт аграр университетында урында ук практик эш белән шөгыльләнү мөмкинлеге биргән укыту бүлмәһе асылды. Хәзер студентлар батуларда эшләячәк техниканы китапта гына түгел, ысынбарлыкта тотып карап өйрәнәсәк. Бындай укыту бүлмәләре аграр университеты өчен яңалык түгел, шулай да бүлмәгә куелган техника яңалык. Кировица тракторының был серия яңа гына конвейерга куелган һәм күп хужалыктар, механизаторлар өсендә ул ят. Заман студентлары илдә yetiştirilгән бар авыл хужалыгы техниканың үзенчәлеген, төзелешен яттан белергә тиеш ди укытучылар. Хужалыктар кыдыкхана инде үзенә сифатлы белгечләр алырга. Шуңа карата менә мондый класстар оештыру, монда бит инде менә бу трактор былтыр гына конвейерга куелган. Мондый тракторлар республикала 500-тән күбрәк инде бүгенге көндә. Артабанда ана шул тракторларны сифатлы битендә файдаланырга белергә кирәк. Ана шул яктан инде безгә бу нык зур файдалы дип уйлыйм. Трактордан тыш студентларга башка заманча шартлар да тудырылган. Хәзер улар двигатель курылышын 3D курамалдарда өйрәнәсәк. Буласак инженер-механикларга гамәли күнекмәләр белән бергә интерактив лекцияларда узгарырга мөмкин. Парта алдында һин мәгълүматты дәфтәргә язып, оюңа халарга монда һин трактор янында үзеңнең куллар белән тотып, аны техниканы якынрак белә аласың. Үз алдыңа китерәһең, бөте парта алдында алган белемеңне трактор янында күрсәтергә мөмкинчелек туаса. Безгә бөте мөмкинчелектәр асылы техниканы белергә һәм укытучылар, преподавательләр безгә ул тракторларны аңлатып, эшкә әзерләп җибәрәләр.